Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты Башкортостандың абруйлы уку йортларының береһе. Ул педагогтар әзерләп кенә калмай, республиканың үзенчәлекле мәгариф һәм фән үзәгенә әйләнгән. Уку йорты бүгенге заман талаптарына ничек җавап бирә? Кабул итү кампаниясының онлайн форматы ничек оештырылган? Ошо хакта һөйләшербез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабыздың кунагы Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты ректоры Салават Сәгыйтов. Салават Агатович, һаумыгыз. Хәерле көн. Шулай итеп, быелгы кабул итү кампаниясының үзенчәлеге документтарда онлайн кабул итәбез. Был формат ничек оештырылган? Бу кабул итү кампаниясына түгел, бөтенләй мәктәпләрдә дә, институтларда да, университетларда да марттан алып дистанцион форматка күчтек. Дистанцион форматта укытабыз, дистанцион форматта укыйбыз. Һәм әйтеп китәргә кирәк, безнең вуз, безнең университет, Акмулла университеты уга әзер булды. Чөнки без 15 елдан алып дистанцион форматта ситтән торып укыган балаларны укытабыз. Димәк, катмарлыктар булмады. Катмарлыктар булмады. Март аенда бер адна булды бит безнең каникул формасында, отпуск формасында. Шул бер аднасында без техник яктан эшләнек тә һәм менә бүгенге көндә безнең экзаменнар бетеп килә. Һәм кабул итү кампаниясы башлана. Һәм укытучыларның да, студентларның да, менә абитуриентларның да бүгенге көндә техник яктан һораудар юк. 11-нче тамамлаучыларга, уларга ничек документларын тапшырырга, нимә эшләргә кирәк? Әйтеп китәргә кирәк, элек бит инде без документларны тик кулдан кулга бирдек бит инде, вузларда хайланып, вузга килдек. Бүгенге көндә һәрбер вуздың һәм Акмулла университетының шулай ук сайтында абитуриентка дигән бер вкладка бар. Шунда инеп, һөнәрне хайлап, һәм шунда документларны тапшырырга кирәк. Исем, фамилиягызны язырга, паспортның скан копиясын җибәрергә, һәм калган һеҙҙең грамоталар, һәм спорттанмы, фәндәнме, йырҙанмы, нәмәнәнме, чөнки безнең балалар әүҙем катнашалар бит мәктәптә укығанда. Шуларҙы ебәрһәгеҙ, бүгенге көнә шул етә. Артабан егәнең бүгенге көндә балдары билдәһеҙ, ләкин безнең университетта булган система шулай ҡоролған, икенсе тапҡыр килергә кәрәкмәй вузға, чөнки безнең бөтә Рәсәй Федерацияның ЕГЭ базаһы бар, шунда без синхрон форматында берләштерелгән һәм автоматик рәвештә һәрбер баланың балдары безнең системага инәсәк. Һәм ул балалар нинди урында бүгенге көндәме, иртәгәһенме күреп беләсәктәр. Менә медицинский справканы инде Алла бирһә, балалар кем безгә инә ала, шулар бер ел эчендә поликлиникага барып, бер осмотрдан һуң шул справканы безгә тапшырырга тиеш буласаклар. Һез портфолио дигән бер һүз әйттегез, һез унда студентларның, димәк, ниндидер уңыштарын да исәпкә аласыз автобус вакытында. Әлбәттә, һәрбер вуздың һәм безнең вузда ла ЕГЭ балларны өстәп, тагын 10 балл алып була. Анда инде һез Акмулла университетының олимпиадасында катнашагыз, икенче олимпиадаларда әйтәм бит, спорт ярышларында беренчелекләрне алһагыз, шул портфолиога ябыз да карайбыз. Әйтеп китәргә кирәк, быел беренче тапкыр безнең башкорт теленең олимпиаданың җиңүчеләре шул балдарды алалар. Чөнки быел гына безнең башкорт теленән олимпиада Рәсәйнең олимпиадаларының исемлегенә инде. Һөйүнчле күренеш дип әйтәбез. Һөйүнчле күренеш. Шул бездә генә түгел, Акмулла университетында түгел, әмма безнең Башкортстандагы бөтә вузларда башкорт теле олимпиаданың җиңүчеләре балдар алсак та. Бюджет урыннарына килгәндә Быел безнең республикала бар вузларда бюджет урыны күбәйтелде, 11200 бала инала. Менә безнең университетка караганда инде 1700 балага якын безнең урыннар бар. 1697 урын. Әйтеп китәргә кирәк, анда бакалавр гына түгел, магистрлар да бар, ләкин күбеһенсә инде бүгенге көндә популяр тик ул бакалаврлар. Унда безнең бюджет урыны ситтән укып табыла бит инде, һәм без әйтәбез инде очное обучение, улар көндезге укуда самалап 500 урын бар, һәм ситтән укып та анда 650 урын бар. Улай булгас, түләүле уку турында әйтеп үтәйек. Түләүле уку ни хак? Түләүле уку былтырга караганда без хакты арттырманык, чөнки
ул әйтеп китәргә кирәк, без аңлап торабыз, дөнья хәлен дигәндә, чөнки бүген экономик яктан гаиләләрнең дә, балаларның да хәле авыррак булуы ихтимал. Шуңа күрә былтыргы безнең хактар калган. Шул кимәлдә калды. Шул кимәлдә. Әйтеп үтүебезчә, университетта бары тик педагогтар гына әзерләнмәй. Ниндәй юнәлештәр буенча тагын белгечләр әзерләйһегез? Быел 900-дән ашу бала университет тамамлаячак менә. Һәм менә шул 900-дән һәр бер 6нчы бала кызыл дипломга тамамлаган. Менә без белеп торабыз, күреп торабыз. Һәм дөрес әйттегез, безнең университет педагогия университеты дип аталса ла, педагогтарда гына без чыгармайбыз. Әлбәттә, өстән 2 өлеше ул укытучылар һәм күпселек. Безнең шуңа корылган безнең вуз 50 ел элек. Ләкин менә бүгенге көндә без экологтарды, дизайнерларны, тәрҗемәчеләрне, IT специалистларын күп чыгарабыз. Ягъни заман талаптарына яуап бирергә тырышабыз. Шулай дөрес әйтәһегез. Һез быел 900-дән ашу белгес әзерләп чыгардык дигез. Улар барысы ла эшкә урынлашканмы? Әле Урынлашасакмы? ышанабыз, менә былтыргы цифрларда алһак, хандарда алһак, былтыр безнең 80% бала эш урынын тапкан. Һәм калганы я магистратурага инде, я калган уку йортларына инеп шунда, я хезмәт итәләр кайбер егетләр. Һәм без, ләкин менә бездә эш белән тәэмин итү үзәге бар университетта. Һәм без һәр бер баланы айрым алып, улга ярдәм итәргә тырышабыз. Һәм һезнең шулай ук вузда иҗади һәм спорт юнәлешенә дә белгечләр әзерләнә. Уларның кабул итү имтиханнары ничек үтәр? Гомумән кабул итү имтиханнарының форматы кызыксындыра. Шулай дөрес әйтәһегез, ул бездә генә түгел, менә бар вузларда ла кайбер специальностьларга, менә безнең вузга 75 специальность әзерләнә, бакалавриат кимәлендә. Һәм шул 75тән өстән бер өлеше безнең үзебезнең университетның эске экзаменнары була. Дөрес әйтәбез, я ул рәсем төшерүчеләргә өйрәтәбез бит инде, я музыкага укытучыларына, я физкультурага. Һәм элек менә мәсәлән физкультурага кем факультетына инергә теләгән, я йөгереп шунда, я йөзеп күрсәтә торганнар бит инде, ГТО нормаларын бирә торганнар. Бүгенге көндә без бит инде елаша алмайбыз күпләп. Шуңа күрә без дистанцион форматта тестлар үткәрәбез. Дистанцион форматта тестлар, һәр бер специальностька тестлар яңартылган дип әйтәйек, кемдер яңадан корылган, һәм уйлайбыз менә шул тестлар объектив рәвештә булачак. Ентекләбрәк студентлар өчен нинди уңайлыклар булдырган, шулар турында да һөйләп үтәйек. Дөйм ятактар нинди хәлдә? Менә безнең университетта бюджет урыны гына түгел, кем бюджет һәм коммерция урынына безгә инә, һәр беренә без ятакта урын бирәбез. Безнең анда форсат бар. Урындар итерлек. Безнең 3300 урын. Әйтәм бит, анда калган университетларда бюджет урыннарына гына бирәләр, без коммерциягә бирә алабыз. Һәм шулай ук һезнең вуздың үзенең колледжы бар, онда нинди белгечләр әзерләп чыгарыла? Бүгенге көндә сынапта 12нче елдан алып университет системасында педагогия колледжы бар. Анда шул беренчедән педагогтар әзерләйбез, башлангыч класслар өчен балалар бакчасы воспитательләрен әзерләйбез һәм музыка укучыларын әзерләйбез. Һәм дә физкультура укучыларын әзерләйбез. Һәм дә әйтеп китәргә кирәк, онда ла без экологтарды, дизайнерларны, менә университетта деление бар, специальностьлар, шуннар вис колледжда без тырышабыз бирергә. Колледжда бетергән балалар күбеһе безнең ситтән торып укыйлар. Шуннан эшкә тотыналар да колледждан соң, һәм бездә уже югары белемде алалар ситтән тамамлап куялар димәк. Нинди дә ташламалар бармы ул студентларга? Беренчедән анда ситтән уку бит инде арзанрак, беренчедән, икенчедән уларның һөнәре, педагогия һөнәре бар, мәктәптән балаларга караганда, һәм аларга еңелрәк укырга. Быел гына түгел, республикала гомумән WorldSkills хәрәкәте әүдем үсеше. Һезнең вуз студентлар онда катнаша, гомумән вуз студентына ул ни өчен кирәк? Дөрес әйтәһегез, менә безнең 96 колледж республикала бар, һәм менә колледжлар арасында WorldSkills, рус әйткәндә молодые профессионалы, башкортча әйткәндә яшь профессионаллар, яшь белгечләр дип әйтәйек инде. Шул хәрәкәт күптән республикала оештырылган, һәм былтыр без университет кимәлендә лә ул хәрәкәтте тормышка ашыра башланык дип әйтәйек. Менә безнең 11 шундай мастерская булачак. Иң мөһиме, менә университет тамамлаган балалар кайбердә без ишетәбез,
эшкә килгәч, аларга әйтәләр, һезнең практик юнәлешегез юк. Тәҗрибә юк. Тәҗрибәгез юк һәм ничек эшләй белмәйсез, теория базасы гына бар. Моны яшь белгечләр, ул skills хәрәкәте, һәр бала укып сыгып, дипломдан тыш skill паспорт дип әйтәбез, skill паспорт аласак. Һәм безнең работодательләр карап күрәләр. Менә бу бала теорик яктан гына түгел, практик яктан да белемдәр алган һәм һөнәре бар дип әйтерлек. Демәк, эшкә урынлашу мөмкинлекләрен киңәйтә. Киңәйтә. Һезнең студентлар, без ишетә күрә белә торабыз, улар иҗади яктан да һәләтле, ирекмән дә булып катнашалар. Буна шундый сараларда күп катнашалар һәм ничектер укуга зыян итмәйме уларга? Әйтеп киттек бит, безнең күбенчә укучылары сыгарабыз. Укытучы ул кем? Ул бит дәрестә генә предметты гына укыткан кеше түгел. Төрле яклап балалар белән эшләргә тиеш. Балаларның тормышын оештырырга тиеш. Шуңа безнең университетта иҗатка ла күп күз һалына, күп күз бирелә. Балалар бездә укып, артабан мәктәпкә кайтып, я калган уку йортларда укытканда төрле яктан үзләрен дә күрсәтеп, балаларның да талантларын күреп асырга тиеш. Шуңа күрә әйтеп китәргә кирәк, менә безнең башкорт телендә бердән-бер театр Корос университетлар арасында быел ул округта ла безнең еңү ялаган беренче урын алды. Ондагы балалар әлбәттә 11ләрдән кайтмай өйгә, ятакка, чөнки алар безнең итәкче театрның Милли яшьләр театрының актеры, ул спектакльдән соң балаларны йыя. Ләкин әйтеп китәргә кирәк, ул балалар төнгә хәтле эшләһәләр дип әйтәм, ягъни репетир итәләр дә. Күзләре яна демәк. Күзләре яна һәм матур укыйлар. Шулай итеп, быелгы абитуриентларга һездән теләктәр, нимәләр теләрсегез? Беренчедән һаулык теләйм. Абитуриентларга гына түгел, һәрберебезгә лә. Икенчедән, әлбәттә, менә һәр имтиханнар башлана, ЕГЭләр башлана, шунда түземлек, сабырлык һәм бик ышаныгы килә. 1 сентябрьдә без дистанцион форматта түгел, гадәттәгесә күзгә күз карашып, бүгенге көндә университеттан атлайһың, тып-тын, шып-шым, кыйнырак әйтеп китәргә кирәк. Һәм әйтәм, өметләнәмен, 1 сентябрьдә бар студентлар тавышы, студентлар хәрәкәте безнең университетта яңынан туып үсәр дип. Яңгырап торыр. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә Мифтахетдин Акбулай исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университеты ректоры Салауат Сәғитов менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт. Һау булығыҙ.